Туган тел көненә һәм бөек татар шагыйре Габдулла Тукайга багышланган истәлекле чаралар республикабызның барлык район шәһәрләрендә дә билгеләп үтелә. Күргәзмәләр, шигырьләр уку, төрле мәдәни акциялар оештырыла. Шуларның берсе Габдулла Тукайга багышланган музыкаль әдәби кичә Татар утары комплексында да узды. Чарадан безнең репортаж. Мында хикмәт, мәгърифәт һәм мында гыйрфан, мында нур. Габдулла Тукай Казанны әнә шулай тасвирлаган. Бу кичәгә дә кунаклар нәкъ шундый өметләр белән килгән. Тукай татарның ул бәгыре, аның акылы да ул, йөрәге дә ул, жаны да ул, аның Тукайдан башка татарны без хәзер күз алдына да китерә алмыйбыз. Мәшһүр иҗаты белән Габдулла Тукай һәр татарны туганыннан башлап гомере буе озата килә. Бәләкәй чактан бит өйрәндек, мәктәптә, әнидә гел укый иде Габдулла Тукайның шигырьләрен, әкиятләрен. Шуңа күрә аның исеме белән без үстек. Әдәби музыкаль кичәнең төп кунаклары Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге ияләре. Шулай ук әлеге дәрәҗәле бүләккә дәгъва кылучылар да чакырылган иде. Тукай турында гына әйтмәс идем. Чөнки без онтабыз Тукай бәйрәмендә Сәгъди картка һәйкәл булырга тиеш. Тукай белән бергә дип саныйм. Әдәби музыкаль кичә буларак оештырылган Тукай бәйрәмендә иҗат әһелләре, дәүләт оешмалары вәкилләре катнашты. Кыска гомерле булса да, ләкин ул безгә шундый татар халкына үзенең ничектер менә яшәп бетмәгән гомерен бүләк иткән сымак кабул итәм. Тукай иҗатын белгән җитәкче булган урында милли хәрәкәт жанлана. Без специаль ясыйбыз сценарий, чакрабыз, күрсәтәбез, аның турында сөйләшәбез. Ey güzel dilim, anamın, babamın dili. Әнә шулай кичә барышында чыгыш ясаучылар Габдулла Тукай шәһәсенең бөеклеген үзенчә дәлилләде. Abdullah Tukay'ın Türkiye'de en az 3 yerde... Türkiye'de Gabdullah Tukay'ını bilələr. İcatı bilən də biz big tanış, zor şəhərlərimizdə onun ismindəki uramlar, ona bağışlanan heykəllər var. O Türkiye xalqlarının ortak gururluğu. Bu kişədə Tукай иҗаты һәр кемне бала чагына да алып кайтты. Бүгенгесен дә барлады, киләчәген дә искәртте. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.